Исәнмесез, ТНВ эфирын адымнар дәвам итә. Студияда Сәрия Хабибуллина. Безнең бүгенге тапшыруда менә ниләр булачак. Яшәү белән үлем арасында югары тизлек, эчкечелек һәм ваемсызлык юлларда 306 кешенең гомерен өзгән. Кем гаепле? Кем бу эш белән шөгыльләнә? Сездән башка. Я должен с Кахориным приехать там. Сүз түгел эш белән милләтне саклаучылар Чувашиядагы зур татар авыллары җанисәпнең шәһәрләрдә тиешенчә һәм тулысынча уздырылмавын раслый. Республика буенча караган вакытта татарларыбыз саны безнең артырга тиеш. Без шуны өмет иттек. Татарстан медицинасы ятим калды. Без белгән һәм белеп бетермәгән Марат Садыйков. Тыңнарые, аңнарые, әйтерие, булышырые. Сталинград сугышы, анда күргәннәре турында 100 яшьлек бабайлар сөйли. Нигә үзләренең гомере түгел, пулемет кадерлерәк булган. Минометni yaşarıya gerek, üzerine de yaşarıya gerek, onun için yer hazırlığı gerek. Бу атна зур югалту һәм бик авыр хушлашудан башланды. Татарстан сәламәтлек саклау министры Марат Садыйковны соңгы юлга озатты. Аның белән хушлашырга җыелучыларның хисабы юк иде. Федераль министрның душанбе көнне барышын ташлап Мәскәүдән килүе, республика җитәкчелегенең тулы составта катнашуы, шәһәр районнардан табиблар гына түгел, пациентларның да Казанга агылуы Марат Наил улының никадәр ихтирамга лаек шәхес булуын күрсәтте. Человек, который четко чувствовал развитие медицины, человек, который чувствовал, что нужно в данный момент, какие силы мобилизовать, в чем нужно оказать медицинскую помощь населению, человек, который понимал перспективы и умел организовать людей. Я ценю этого человека. Я склоню голову. Барыбыз эшендә бик зур көтелмәгән югалту. Маратны мәңге истә тотабыз, аның эшләгән эшләре, менә мондагы бинадагы килгән кешеләр, әле кемнәрдер килә алмаган, ул күрсәтеп тора, нинди чигит булды, нәрсә Татарстанның шулай күренекле җегете күп үзенең хезмәтен куйган. Рәхмәт хезмәте өчен. Үзе бер батырлык инде. Халыкка хезмәт итүнең иң асыл мәгънәсе, кайсы яктан гына белеп карасаң да, ул һәрбердә медицина эшчәнләре. Республикадагы әлеге җаваплы вазифага яңа министрны атна дәвамында эзләүләре дә Марат Садыйков ирешкән үрләрнең бик югары булуын раслады. Аның эшен, аның дәрәҗәсендә дәвам итәрлек җитәкче табу җиңел түгелдер. Марат Садыйков сәламәтлек саклау тармагы белән 5 ел идарә итте. Моннан 2 атна элек 2022 ел нәтиҗәләренә багышланган коллегия үткәрде. Узган җомгада аны туган көне белән кутладылар. Гомумән бар гомере медицина белән бәйле иде. Табиб гаиләсеннән 8 ел баш табиб булып эшләү дәверендә онкология диспансерын әйдәп баручы клиника итә. Казанның 7нче хастаханәсе ул җитәкче булган чорда халыкара дәрәҗәдәге чараларда медицина ярдәме күрсәтә торган үзәккә әйләнә. Хәзер монда иң катлаулы операциялар ясыйлар. Бүген Татарстан медицинасындагы казанышлар аның исеме белән бәйле. Хезмәттәшләре аның җитәкчелегендә эшләүчеләрдән Марат Садыйков турында истәлекләрне Гөлназ Сәйфетдинова туплады. Без хәзер иң төпле уку йортында Казан медицина университетының Бутлер урамында һәм менә 1993 елда җәй көне июньдә без бер көнне менә бу университетны бетердек. Нәкъ 30 ел элек аларның икесенә дә кызыл диплом тапшыралар. Шуннан бирле сәламәтлек саклау тармагында көч куялар. Икесе дә министр була. 2008 елда мин министр булып эшләйдем. Марат Наиловичка тәкъдим иттем 7нче шәһәр больницасын баш табиб булырга. Бик зур хастахана төзергә без тиешик һәм берничә медицина коллективлары бер коллектив булырга тиешик. Безгә бик кирәк табиб, лидер дип әйтәбез инде, менеджер. Марат Наилович бик матур, бик әкрен һәм бик йомшак кына менә шушы эшне алып барып башлады һәм аның результатын бөтенебез бүген беләбез. Җиңел алып барырга аны булмый берничектә. Министр эшен ни өчен дип әйтсәгез, министр җаваплы бөтен сорауларга. Көн-төне эштә башланды ковид вакыты.
Анда бик эшләр катлаулы булды. Менә шушы вакытларда оптимизм, юмор, лидерство, менә шушы бик матур, бик яхшы яклары Маратның бик ачылып китте һәм ул бик булышты. Марат Садыйковны иң яхшы белүчеләр 7-нче хастаханәдә эшли. Бер сүз белән әйткәндә, медицинаны үз гаиләсе кебек ярата торган кеше иде диләр. Әгәр дә кирәк булса, ул 24 сәгать телефонда утыра. Вот инде бу реанимация юнәлешендә җитәкче булып эшләдем. Кайбер кешеләр үскән саен халыктан ерагая баралар. Ул бөтен кешене ишетә белә иде. Кешеләрне җыя белә. Безнең һәрбер юнәлешнең җитәкчеләре бик зур кешеләр, бик башлы кешеләр, үзенең юнәлештә алда баручылар. Алар килә инде. Бөтен сыры, абончик килде сам бу кеше без сезнең янга. Вот әйтә инде. Мы сделали такое предложение, от которого невозможно отказаться. Марат Наилович ул эшеннән арымый иде. Зур теләге булды, бик менә дөрес, зирәк шундый фикере булып, менә шундый зур Рәсәйдә генә түгел, бөтен дөньяда булган заманча бөек технологиялы дәвалау, тернәкләндерү үзәге ачылды. Менә кешенең тормышын озынайтырга гына түгел, аны сыйфатлы итер өчен бик зур көч кертте. Марат Наилович ул безнең сәламәтлек саклау тармагына үзгәреш җиле керткән кеше. Диагноз кую, дәвалау усулларын арттыру өчен тырышкан кеше булды ул. Безнең баш табиб булып эшләгәндә дә, министр булып эшләгәндә дә. Фанатык футбольного клуба Рубин. И шунда менә бер дуслар белән очрашайык. И һәрбер кеше безнең компания керәе. Бер вакытны как раз Марат Наилович килде. Без таныштык, ул вакытны главный врач городской онкологияның диспансерында. Табиб Айдар Хамидуллин футболга йөргәндә Марат Садыйков белән танышуын искә ала. Еллар үтә, эш белән хоббига вакыт та калмый, аларны уртак хезмәт берләштерә башлый. Узган ел авыр хәл булды. Инструментлар бөтенесе импортный. Алар бит киләләрме, килмиләрме? Шул инструментлар монда килгәч, без аны белән эшлибез, эшләдек инде. Вот башында шунда булды. Марат Наилович, сиңа рәхмәт бик зур. Тыңнарые, аңнарые, әйтерие, булышырые. Хәтерлим, бер 3 ел элек мине медалью награждали. Күтән күрешмәгән идек, кочакларга маташканым. Айдар тынычларак, кеше безне күрә, мин сине понимаю, мин дә сагындым. Әйтәләр бит, менә министр булдың, кеше үзгәрә, әзрәк үскән менә. Менә очрашайык, как булды, нинди булды, шундый булды. Иң күбе менә анда 186 машина бирделәр. Ярдәме скорый помощька дигән 200 инде. Фәрит Галәүддинов 7-нче хастаханәдә Марат Садыйковның урынбасары булып эшли. Ул министр булгач, ашыгыч ярдәм хезмәтенә баш табиб итеп билгеләнә. Һәр вакытта да ошамайды безгә. Безнең анарга тәкъдим иткән эшебез начарлыкка алып бармый. Безгә мөмкинчелек бирәйдерие үзебезнең булган уебызны тормышка ашырырга. Әзрәк килмичә торсаң, сораулар булмыйча торып, кая югалдың, нишәп сорауларыгыз җитмәлә дип, үзе шалтыратып сорый. ФАПтан алып, нинди зур высокотехнологик центрлардан һәрберсендә күпме пациент, күпме кеше, күпме эш алып барыла. Анарда бөтен информация да бар. Ничек башына сыйып беткәндер, күз алдына китерә алмыйм. Бик әйбәт аның хатыры да, без коллектив белән эшлибез бит инде, команда белән. Аның яраткан сүзе бар инде, яраткан җыры да бар иде, команда турында бар бит. Җыр русча, команда моей молодости. Шул җырны яраталар җырларда да. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Безнең өчен, республика өчен, сәламәтлек саклау системасы өчен бик зур югалту. Бөтен бик күп кешеләр Маратны якын иттеләр. Бик күп кешеләргә ул булышты. Җилкән күтәрә белүче җитәкче иде. Бик кызганыч инде бу турыда сөйләү дә. Йөрәгем җылый да, мин үземчә әйтәм, андый кеше булмастыр дип. Наверное, аның шикелле бу кеше булма. Бәлки әйбәтрәк тә булыр, но аның шикелле кеше булмый. Юк, булмый.
Біз 2021 елғы халық санын алу нәтижелерін үйренуіне девам итәбез. Яңа статистика татарның һәм башка милләтләрнең илдә зур санда кимүен күрсәтте. Без тиз югалабызмы, әллә безне санап бетерә алмаганнармы? Бу атнада адымнар безнең күзлектән кызыклы төбәк Чувашияга юл тотты. Беренчедән монда татарлар 15%-ка, ягъни 5122 кешегә кимегән. Һәр нәрсә чагыштырып карасаң күренә. Бу төбәктә төп милләт булган чувашлар исә үзләре 130 меңгә азайган. Бу 23% дигән сүз һәм башка сыймаслык әйбер. Фәйрүзә Мәҗитова Чувашияның татар авылларына барып кайткач кызыклы нәтиҗә ясады. Безнең милләттәшләр монда асылда авылда яши, авыллары зурая гына. Санау хилафлыгы шәһәрләрдә булмадымы икән? Чувашия башкаласы Чебоксар шәһәре бу. Җанисәп мәгълүматлары буенча, күрше республикада 29 мең татар яши. 10 ел эчендә милләттәшләребез саны 5 меңгә кимегән. Әмма җирле татарлар бу статистика белән килешми. Чебоксарның үзендә дә, авылларда да без кимемәгән, арткан булырга тиеш диләр Чувашия татарларының милли-мәдәни автономиясендә. Җанисәп нәтиҗәләрен күргәч шаккаталар. Татарлар саны кимемәгән. Соңгы вакытта безнең хөкүмәтнең поддержка кемнең 3 балага, 4 балага халык күбәя башлады. Кимергә тиеш түгел. Чувашия шәһәрләрендә исәп дөрес алынмаган, милләт турында сорауларны биреп тә тормаганнар дип фаразлыйлар. Анкеталарында шикле иде. Без аны күпме аңлатып җирдек, монда татар дип язылды. Аның буталучылар да күп булды анда. Гомумән Чебоксарда яшәүчеләр янына җанисәпчеләр килгәнме икән? Урамда халыктан сораштык. Переписчик к вам приходил? Что-то не помню. Нет. Ходили у нас. Что-то приходили. Приходили. К вам переписчик приходил? Нет. 4 кешенең икесенә исәп алучы килмәгән булып чыкты. Чувашия буенча рәсми статистика мондый. Төп милләт чувашлар 130 меңгә, татар белән мордва 5 меңгә, марилар 750 кешегә азая, руслар 7 мең кешегә арткан. Күп милләтле республика хөкүмәтендә җанисәп нәтиҗәсенә нинди бәя бирәләр? Бу безнең өчен сер булып калды. Чувашиянең мәдәният һәм милләтләр эшләре министрлыгыннан республикада татарларның кимү сәбәпләрен белешергә теләдек. Бу мәсьәләне аңлатып бирүләрен сорап, министр исеменә рәсми хат та юлладык. Тик ни гаҗәп, министрлыкта да, Чебоксардагы халыклар дуслары йортында да безнең белән бу темага сөйләшергә теләмәделәр. Алар киләсе атнада хат белән җавап бирәчәкләр. 5000 татар кая киткән дигән сорау белән без Чувашиянең татар авылларына юл алдык. Бүген монда 29 мең татарның 20 меңе, ягъни 70% яши. Татар авыллары Батыр һәм Комсомол районнарында урнашкан. Менә монысы Урмай. Бу авыл төзеклеге берсеннән-берсе зур йортлары белән аерылып тора. Йорт салуның ни бар дигән сорауга җавапны алар яхшы белә. Чөнки үзләре төзүчеләр бригадаларга берләшеп Россия буйлап йортлар салып йөриләр. Авыллары елдан-ел зурая. Безнең халык саны күбәя бара. Менә әле күптән түгел генә авыл җирлек хакимияте белән сөйләшеп алган идек һәм шундай мәгълүмат булды. Халык бәби саны, бәбиләр туганы инде 46 бала туды 22 елны һәм үткән елга караганда ул күбрәк. Монда өйләнешүчеләр күп. Кызлар башка милләт кешесенә кияүгә чыкмый диләр. Дини тәрбиянең йогынтысы зур. Балаларыбызны без тәрбиялибез. Башка диндәгә сыксагыз, инде ул безнең өчен бик каты безнең татар халкына тамырыннан ук балта савусы буласыз дип шулай без тәрбияләп киләбез. Татар егетләре сирәк булса да хатынлыкка чуваш, рус кызларын ала икән. Тик моның милләт өчен зарары юклыгын искәртәләр. Җанисәп вакытында башка милләттән булган киленнәр үзләрен татар дип яздырган очраклар була. Бер-ике гаилә булды, андыларда үзләрен татар дип яздырдылар. Тагын бер гаиләдә, мәсәлән, әниләре урыс дип язылса да, балалары бөтенесе күп балалы гаилә инде ул, балалары татар дип яздырдылар. Кыр бикшеге мәктәбенә якын тирә авыллардан, шул исәптән Чуваш авылларыннан да балалар килеп укый. 260 укучының 146-сы татарлар, 114-е чувашлар. Башлангычтан башлап югары сыйныфларга кадәр һәрберсе үз ана телен өйрәнә. Ана теле сәгатьләрен элеккечә саклап калганнар. Ул атнасына 4 дәрескә кадәр җитә. Татар теле 2 һәм әдәбияты 2, 6 класста 2 һәм 1. 7 класста 2дә 2. Балалар үзара татарча аралаша. Менә 3нче сыйныф укучысы Максим. Монда мин дуслар белән дә яхшы сөйләшәм татарча. Хәзер 11нчедә укучы чуваш егете Андрей да мәктәпкә килгәч татарча өйрәнүен әйтә. Татарча монда мин друклар, бөтенсе татарларын ди, почти. Ишалар белән татарча сөйләшергә дип өйрәнергә булды.
Күрәбез, тел авылларда саклана, ә мондагы татар авыллары берсеннән берсе зур. Менә Шыгырдан. Аны Чувашия татарларының үзәге диләр. Монда җанисәп буенча ни өчен Чувашиядә 5000 татар кимегән дигән сорауга демография белән бәйләп аңлаталар. Туучылар әзрәк туа башлады соңгы елларда. Әле 10-12 елларда бик күп туалар иде бала. Йөзләп Шыгырдан авылда туа иде. Хәзер бүгенге көнгә уже 60-50 генә кеше калды, 50 генә бала туа. Үлүчеләр саны күбрәк арта бара. Хәзер авылда 5750 кеше яши. Шуның 99% татарлар. Исәпләнмичә калучы юк диләр. Аларның үз контролерлары, Әлфия апалары булган. Һәрбер йортка керделәр, керәлмәгәннәренә икенче кенә бардылар. Ну, халык национальностьны татар дип яздырды инде барса да. Авылның төп халкы урта яшьтә. Монда мәктәпне тәмамлап укырга киткәч, шәһәрдә калу юк диярлек. Шыгырдан яшьләре авылда эш юк дип читкә китми. Белем алганнан соң туган җирләренә кайтып төпләнәләр. Кәсепләре эшмәкәрлек, мал асрап, ит эшкәртеп, аннан төрле ризыклар ясап, сатып көн итәләр. Эшләрнең ничек баруы авыл урамнарындагы менә шушы биек тезелеп киткән йортлардан күренә. Азат Пажуков атлар эретерлек асрый, ит эшкәртү цехлары бар. Монда көн сайын 500 килограмм козылык ясыйлар. Әзер продукцияны итне дә төрле төбәкләрдә саталар. Шыгырдан халкы основной шу малтуар белән эшләйни күбрәк. Сырный производство бар, тушенка ясыйлар, авылда колбаса ясыйлар. Эшмәкәрләр бик үзләренә эш табалар инде. Авыл эшмәкәрләре авылга һәр даим ярдәм итеп тора. Балалар бакчаларына милли киемнәр тектерүдән алып мәчет салдыруга кадәр. Шыгырданда 2 татар мәктәбе бар. Тәрбия татар телендә. Математика, русский, литература, фәннәр алар рус телендә, татар әдәбият теле алар татар телендә була безнең. Укытучылар татар теле дәреслекләре җитмәү проблемасын әйтә. Һәр сыйныф өчен комплектлар кирәк. Бу бик күптәнге проблема диләр. Татар конгрессына да мөрәҗәгать иткәннәр. Марат Гутович белән дә очрашу үткәрдек. Ул безнең кабул итә, заявкаларны алды, бөтен дөнья конгрессы заявкаларны алды. Именно менә шундый татар мәктәпләренә нинди китаплар тагын кирәк була дип. Башлангыч сыйныфлар безнең татар китаплары белән тәэмин ителгән дә класслар өчен. Татарча укыйлар, татар гаиләләре төзиләр, авылда яшәп калалар, авылны саклыйлар. Республика буенча караган вакытта татарларыбыз саны безнең артырга тиеш. Без шуны өмет иттек. Бик зур булмаса да 400-500 ләп кеше безнең татарлар саны артып 36 меңгә җитәргә тиеш идек без. Чувашиягә сәфәр нәрсәне ачып салды? Көчле татар авыллары үз халкын саклауга зур өлеш кертә. Республикада сан буенча 3нче урындагы милләт булуга карамастан, татар авылларына халык кимү куркынычы янамый. Бусса хәлне демография генә буза ала. Тагын бер әйбер, бу авыллардагы татарлар җанисәп барышын үз контролендә тоткан. Җаваплы кешеләр барлык йортларны йөреп чыгу бурычын үти. Димәк, хилафлык я шәһәрләрдә, монда татар милләт буларак җыела, я һәр татарга барып җитмәүдә. Чувашиядән Фәризә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Адымнар. Хәтерләсәгез, моннан 10 еллар элек аварияләрдә кеше үлгән урыннарга һәйкәлләр куя башладылар. Соңгы вакытта ул бераз кимеде, әмма шурый әле. 2015 елда Дәүләт Думасына моны тыю турындагы закон проекты да кертелгән иде, ләкин ул кабул ителмәде. Әгәр дә бу күренеш 10 еллар элеккечә дәвам итсә, безнең юл читләре хәзер зиратны хәтерләтер иде мөгаен. Соңгы 5 елда без республика территориясендәге юлларда ел сайын 300 ләп кешене югалтканбыз. 2018дә 379, 20дә 331 һәм 2022дә 306 кеше. Һәммәсендә кеше язмышы. Гомумән карасак, һәлак булучыларның саны кими бара. Бу имин һәм сыйфатлы юллар ил күләм проектында куелган бурыч. Бу атнада Казанда президент зур җыелыш уздырды. Ул юллардагы хәлләр һәм андагы җаваплылык турында иде. Монда күп нәрсәне ачыктан-ачык сөйләделәр. Тәнкыйть тә мулдан эләкте. Без кеше үлеменә китергән аварияләрнең шын сәбәпләрен дә районнардагы түрәләрнең бу эшкә мөнәсәбәтендә күрдек. Рания Абдрахманова репортажы. Менә бүген иртән иптәшем әйтә, Равил төшемә керде. Гел уйлыйбыз аның турында. Энесе почти каждый көн коврына йөри. 3 июнь киче Нуруллиннарның тормышын икегә бүлә. Яршалының сәнәгать зонасындагы юлда аларның 34 яшьлек уллары һәлак була. Минем улым артыннан 2 машина кузгалып китә. Арттан килгән машиналарны күреп, ерак утларын яндырганнарын күреп, уң якка ала. Аннары уң якта тагын бер машина килгәнне күрә дә, разворотка уйлап килә. Разворотка кергәндә, ахырында гына уже Audi
тормозга басмыйча, нитмичә, 198 километр скоростьтә аның артына килеп керә. Бәрелүдән машина урталайга өзелә. Трасса туры, тигез, юлда сызыклар бар. Монда юл хәрәкәте тизлеге 60 чакрым. Әйе, ул тиеш булмаган полосадан борылган. Әмма уңда читен, арттан яшен тизлегендә 2 автомобиль килә. Бу мизгелдә егет үзе өчен дөрес дип санаган карарга килгәндер. Тик бу очракта язмышны тизлек хәл итә. Егетләр, ни булса да, нинди дөньяда булмасын, кауламагыз шәкәр эчендә. Әгәр ул килгән булса 60 километр, әгәр даже бәргән булса да, мондый әйбер булмайды. Равил исән калайды. 8 январь көне туган көне иде. Бик күп малайлар аның янында булдылар. Рауль кебек тагын 305 кешенең гомере былтыр юлларда өзелә. Фаҗигаләрнең иң зур төп сәбәбе тизлек. Статистика ясаганда алар үзенең скоростын арттыралар. Әгәр скоростлары дөрес булган булса, юлдан төшүчеләрдә, каршы юлга чыгучыларда әзрәк булыр иде дип без уйлыйбыз. Аварияләрнең күбесе алдагы машинаны узыйм дип зур тизлектә каршы як полосага чыкканда була диләр. Үлемгә китергән юл транспорт һәлакәтләренең күбесе федераль трассаларда була дип белгечләр. Мондый фаҗигаләрдә үлүчеләрнең һәр өченчесе автомобиль каршы як полосага чыгу сәбәпле һәлак була. Ә мондый очракларның 3тән бире бер-береңне узырга ярамый дигән билге янында килеп чыга. Бу мәсьәләдә төбәк юлларында да, федераль трассаларда да хәл бер төрле. Кемдер узам дип чыга да, уйлап бетермәй, иң беренчедән каршы юлга чыкканын аңлап бетермәй, каршы килүче машинада бик кызу килгәнне. Күбесе юлдан төшәләр. Погода сәбәпле, куар вакытында, яңгыр вакытында, туман вакытында. 2022 год выдался особенно сложным. 2022 ел катлаулы иде. Ел дәвамында юл транспорт һәлакәтләрендә үлүчеләр саны ай саен 2021 елның шул ае күрсәткечләреннән зуррак булды. Ел ахырында авырлык белән генә күрсәткечләрне киметә алдык. Әлбәттә, һәр очракта да без генә йогынты ясый алмыйбыз. Мисал өчен, былтыр юлларда һәлак булган 306 кешенең 76-сы кеше факторы сәбәпле үлә. Ел саен үлүчеләр саны кимесә дә, һәрберсе кеше язмышы. Әти, әни, бала. Шуңа авариядә һәлак булучылары арткан районнарга игътибар аеруча зур. Республиканың 19 районында шундый хәл. Юл хәрәкәте иминлеге комиссиясендә Рөстәм Миңнеханов андыйлар белән бастырып сөйләште. Кайсыларында юл билгеләре юк, кайсында исерек килеш рульдә йөриләр, кайсында район башлыклары комиссия утырышларында да катнашмый. Җитди кисәтүләр Буа, Тәтеш, Биектау, Питрәч районнарына кагыла. Буада әйтик, авариядә үлүчеләр 2 тапкыр арткан. 2021дә 5, 22дә 9 кеше үлгән. И все они не в одном месте, а в разных местах. Барысы да бер урында түгел, төрле трассаларда, федераль һәм төбәк юлларында. Биектау районында юл җитешсезлекләре бар. Тәтештә үлемгә китергән һәлакәтләрнең күбесе рульдә исерек килеш утыручылар сәбәпле килеп чыккан. Биредә хәтта мәктәп автобусы йөртүчесе дә салмыш килеш тотылган. Наводите порядок. Кем бу эш белән шөгыльләнә сездән башка? Значит, что я должен с Кахориным приехать там разбираться? Вы же есть для этого. Президентның үзем киләм диюе юктан түгел. Әйтик, Питрәчтә 2021дә 10, былтыр 13 кеше үлгән. Концентрация юл очракларын анализлап киткәндә, бу 13 очракның 5 транспорт юл һәлакәте федераль трассада и 8 кешенең үлеме белән бәйле, 4 очрак инде ул региональ юлларда, 4 кешенең үлеме белән һәм 1 җирле юлларда теркелгән. Чытыдагы һәлакәт менә шушында, авыл башында гына килеп чыга. 59 яшьлек ир-ат иеннән үзәк юлга таба УАЗ машинасында хәрәкәт иткән, әмма борылышта ул идарәне югалта, каршы як полосага чыга, юл кырыена төшеп китә. Машина әйләнеп каплана. Автомобиль йөртүчесе ашыгыч ярдәм бригадасы килгәнче урында ук хәлак була. 22 ел буенча комиссия 7 заседание уздырган һәм монда төрле һәрбер очрак анализлап каралган. Кеше үлеменә китергән һәлакәтләр санын киметү өчен балалар һәм өлкәннәргә яктырткыч элементлар таратканнар. Юктан түгел, былтыр монда 4 җәяүлене бәрдергәннәр. Безопасные качественные дороги дигән национальный программа бар бит инде. Аның бик тә каралган четкий результатлары бар. Плановый, базовый цифрлар дип әйтегәндә. Ул инде һәлак булган кешеләрнең дә саны үлчәүдә тора. Без быел чак кына шуны тутырмыйча
калдык инде. Быелга Татарстанда 1 миллион 371 мең автомобиль теркәлгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 0,2%, ягъни 2,5 күбрәк. Димәк, автомобильләр арту гына аварияләр артуга китерми. Ә менә юл җитешсезлекләре китерә. Республикада 40 меңнән артык чакрым юл бар. Былтыр кеше үлгән һәлакәтләрнең 20%-ында юл җитешсезлекләре бар иде ди белгечләр. Иң күп җитешсезлекләр район юлларында билгеләнә, теркәлә инде. Беренче җитешсезлекләр ул безнең кирәкле урында знаклар җитми. Юл разметкасы ялары ачык күренми. Былтыр аварияләр еш булган 167 урын төзекләндерелгән. Юлларга 200 ясалма калкулык, светофорлар урнаштырыла. 1200-дән артык юл билгесе, 2000 чакрымнан артык юл читәне куела. Каршы якка хәрәкәт итүче юллар аерыла. Тик төп киңәшләр үзгәрми. Иң беренчедән юл кагыйдәләрен бозмаска, үзара хөрмәт белән карарга, ул машина йөртүчеләргә дә, җәяүлеләргә дә барсына да хәерле юллар. Рания Абдрахманова, Гөлнара Миңнеханова, Ләйсән Сәитова, Александр Лихачев, Игорь Романов. Адымнар. Елның истәлекле датасы 2 февральдә Совет армиясының Сталинград сугышында җиңүенә 80 ел тулды. Сталинград янындагы бәрелешләр 200 көн дәвам итә. Төрле мәгълүматлар буенча монда 2 миллионнан артык солдат, 2000 танк һәм самолет катнашуы билгеле. Һәр урам, йорт өчен метрлап көрәш бара. Шәһәрнең вокзал бинасы гына 13 тапкыр кулдан кулга күчкән. 1943 елның 2 февралендә дошман гаскәрләре тармар ителә. 80 ел узган ул вакыйгаларны бүгенгедәй хәтерләүче ветераннар арабызда бар әле. Апас районы Үтәмеш авылында яшәүче Хайретдин Сәләховка быел 99 яшь тулачак. Сугыш белән бәйле хатирәләрен яңартырга яратмаса да, безнең төшерү төркеме белән күрешергә ризалашты. Хайретдин абый, сәмсез. Сәмсез. Бәйрәм белән сезне. Сезнең кебек ил сакчысын котлау минем өчен бик зур шатлык һәм бик зур дәрәҗә. Сезгә бары тик сәламәтлек теләп калабыз. Бу чәчәкләрне алыгыз. Әле сезне бүген яшь булган егет кызлары да котларга килгән. Мәктәп балалары өчен бу тарихи көн. Календардагы кебек үк. Хайретдин бабайдан бер туктаусыз сорашып торырлар иде. Ветеран сугыш турында сөйләргә яратмый. Әмма аның яшьләргә әйтер сүзе бар. Илгә зурлыклы булырга, ватаныбыз өчен көрәшергә. Ул үзе дә ватанны яратып гомер итә. Хайретдин Салаховны 42-нең җәендә 18 яшендә армиягә алалар. Огысай моторга авай яшлы кан. Исән сау кайтынды ул сугышта җиңел түгел инде дип озатып калдылар инде алар. Азык дигән мәсьәлә колхоз. Бераз ан биреп әни инде шулардан ике пешереп котомка салган хәтерле. Владимирда 3 ай дигәндә Хайретдин Салахов минометчы һөнәрен үзләштереп, дөнья тарихындагы иң кан кыйгыч сугышларның берсе Сталинградка эләгә. Безне җибәрделәр Пополнениягә, үлгән кешеләр урынына. Аннан аталар монда снаряд төшә дигәндә аталар пульләрсез гына солдатның авырлыклары күп. Әле җитмәгән, азык җитмәгән вакытларда, бөтенләй китермәгән вакытларда була. Зәмхәрир сугы үзәккә үтте ди ул. Дошманны чигенергә мәҗбүр итеп 20 метр алга китсәләр дә яңа окоп казыйсы. Анда беренче чиратта минометны яшерә идек ди каһарман. 41-42 елларда бик каты салкын булды, 40 градуслар. Минометны яшерергә кирәк, үзеңне дә яшерергә кирәк. Аның өчен җир казырга кирәк. Җир Сталинградта безнең тирәдә генә шулай булганмы? Ташлык казырга кыен кәйлеләр белә. Самый салкын вакытта җир казу эшләре бик кыен була торган иде. Үлемне дә күрә, үлемнән аздан кала. Сталинградта снаряд кыйпылчыгы башын ярып керә, госпитальгә салалар. Аннары Курск дугасы иң көчле сугышлар барган җиргә эләгә. Тагын яралана, бу юлы кулы. Пилабра кистеләр сөякне. Шуннан соң төзелде. Хаман җамалмый, төзелергә иреп бермәй бу сөяк. Чаптыра, итү салмый. Тире каплый алмый. Курскидан Хайретдин Салахов туган авылы Үтәмешкә кайта. Үлемнән курыкмадым, туганнарны күрмичә чит җирдә ятып калырмын дип борчылдым ди ул. Туган як сагындыра, инде әтиәниләр сагындыра. Сирәк кенә хатта язадыр. Хатта язадыр инде исән сау кайтырга язса инде бик күрәсем килә сезне. Баратны отырып кайтып күреп үлсәм дә ярар дип әйткән шатларым булды. Кайткач мәктәптә, кибеттә, социаль бүлектә эшли, өйләнә, хатыны Нәгыймә ханым белән 74 ел гомер кичергәннәр.
Бүген Хәйреддин Салахов эш баласы 6 ыныгы 8 ыныкчыгы кадерендә яши. Кеше ыныгына 26 яшь. Фәнис Салахов бабасына охшаган янгын сөндерүче булып эшли. Аның нинди гадәтләрен, ниләрен өйрәнгән, шул таләмчәнлеге алган әйберне урынына кой, югалтмаска, нимәскә, бидән кешегә табырга булсын дип. Аны әйтмешли. Каян белдең дисәң, үзем өйрәндем дигәнсең, өйрәткәннәрне шулай аңлата иде. Сөйләшеп туктагач, Хәйреддин бабай җиңел сулап куйды кебек. Әллә арып китте, әллә күңелен эшкәрде. Ул бүген үзен бәхетле кеше дип саный һәм илгә, көнгә имин еллар теләп гомер итә. Алия Хәйреддинова, Алмаз Зиятдинов, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.